Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүген безнең программада. Казанда бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены уза. Бүтән милләтләр каршында без бердәм халык булып, аларны да ярдәмгә чакырып, алар белән бергә булып, рәхәтләнеп калдылар. Татар кайда гына яшәсә дә һәммәсенә үрнәк. Флюра Уразманова белән таныштырырбыз. Они не показывали, что им было плохо. Рассказывали всегда весело. Ну, жили в бараке и жили. Мне казалось так интересно, они живут в бараке. Халкым белән горурланам. Сарапулдан безнең репортаж. Үзебезнең гореф гадәтләрне саклап, яшәгәннәренә без әле көнләшеп тә карыйбыз. Монополист булуга карамастан проблемалар җитәрлек. Томскида татар кафесы җитәкчесе эш тәҗрибәсе белән уртаклаша. Башлаулар авыр булды, инде самый авыр инде башлар дип. Ана менә гелгенәм перестроечныйлар, бәйләр күтәрелү. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Казанда Бөтен дөнья татар конгрессы 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенын уздыра. Быел әлеге җыенга Россия Федерациясенең 40 өлкәсеннән, шулай ук Татарстаннан 500 кеше бизнес вәкилләре һәм фермер хуҗалыклары җитәкчеләре җыелды. 3 көнлек программада дискуссия мәйданчыклары, пленар утырыш, Буа районына сәфәр каралган. Әлеге вакыйгада безнең төшерү төркеме дә эшли. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Иң беренче көн Милли шура утырышы белән башланып китте. Билгеле, анда Милли шура әгъзалары гына катнашты. Утырышның көн тәртибендә Бөтен дөнья татар конгрессының 2022 елгы эшчәнлеге, бу хакта Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев җиткерде. Ел башыннан аның җитәкчелегендә Россия Федерациясе федераль округларында татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре һәм активы белән очрашулар узды. Бүтән милләтләр каршында без бердәм халык булып, аларны да ярдәмгә чакырып, алар белән бергә булып, рәхәтләнеп калдылар. Бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллык юбилее уңаеннан устав нигезендә 8-нче съездына әзерлек эшләре буенча сүзне Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисенең беренче урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров алды. 8-нче съезд эшендә катнашучы делегатлар квотасына килгәндә, алар түбәндәге гомум сан 1100 делегат һәм шәрәфле кунак. Россия Федерациясыннан 700 делегат һәм 250 шәрәфле кунак. Чит илләрдән 226 делегат һәм 24 шәрәфле кунак һәм Татарстан Республикасыннан 300 делегат һәм шәрәфле кунак. Чыгышлардан соң Милли шура әгъзалары үз тәкъдимнәрен дә җиткерделәр. Безнең съездда сайланасы Милли шура милләт исеменә сөйли торган бердәм бер оешма халыкара дәрәҗәдә. Шуңа күрә бу ел без сайлаган вакытта Милли шураны аның сыйфатына игътибар итәбез. Һәм бик игътибар итәргә кирәк протоколларда. Без легитим рәвештә съезд үткәргә тиешбез. Съездны үткәргән вакытта, әгәр дә үзебезнең милләттәшләрне җитәкчеләрне чит илдән монда чакырмыйбыз икән, ул дөрес булмый. Чөнки алар бит инде съездга килеп, Татарстанда татарлар булып, бергә шурашып, бергә булып, алар кайтып факсына да җиткерәләр. Шуңа күрә mümkün olan hakkı Tatarlarını cemaat şekilde çağırırız. Kursinler bu Tatarlar. Faydalı yaşamın Tatar halkı hem niyine bulmayın, onların tuğan Tatarlar деген fikir bizim her birimizin bunun devradatı. Başka milletvekillerinin Tatar milletine katılımı boyunca bir yama proyekt işler olsa bu eğer bu yani fazla Tatar kültürüsün Tatar medeniyetinin daha da popülerleştirilmesi boyunca. Olsa takdim formasında indi. Шулай ук татарлар тапшыруының эфирга чыгу вакытын үзгәртергә иде дигән үтенечләрен дә җиткерделәр. Татарлар тапшыруы, минем fikrimчә, ул чынлап та бөтен татарларның яратып карый торган тапшыруы. Анда безнең төбәкләрдәге татарларның тормышы һәм яңалыклары яктыртыла. Аның күрсәтә торган вакыты бик җайлы түгел. Эштән кайткач карый торган булсын, шунда кичке сәгать 8-дә. Утырыштан соң 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенын ачу тантанасы узды. Сез һәрберегездә авылдан чыккан, авылда эшлисез, район үзәкләрендә, һәм сез барыгыз да татар эшмәкәрләре буларак, бер-берсегез белән очрашып, үзегезнең тәҗрибәләр турында уртак сүз йөртергә тиешсез.
Жыйынның ачылу тантанасы ахырында илебезнең төрле төбәкләрендә яшәп, халкыбыз мәнфәгатьләре өчен күп хезмәт куйган, авыл хуҗалыгын үстерүдә һәм эшмәкәрлек өлкәсендә зур нәтиҗәләргә ирешкән милләттәшләребезгә Татарстан Республикасының ведомство һәм Бөтендөнья татар конгрессы бүләкләре тапшырылды. Дискуссия мәйданчыкларына килгәндә татар авылларында милли тормыш һәм рухи тәрбия мәсьәләләре, инновацион технологиялар нигезендә җиләк-җимешне бүгенге шартларда масса күләм җитештерү мәсьәләләре, татар халкының традицион тәрбия системасын торгызу һәм укучы яшьләрне базар шартларында эшмәкәрлек идеяләрендә тәрбияләү мәсьәләләре, авыл эшмәкәрләре җитештергән продукцияны эшкәртү һәм сату мәсьәләләре. Әгәр дә инде без яңа технологиялар белән сүт саумыйбыз икән, яшьләрнең генә түгел, тора бара инде монда кортлар да авылда калмаячак. 10-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенының 2нче көне Буа районында узды. Бу хакта һәм пленар утырыш турында сез халкым минем тапшыруында карый алачаксыз. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Казан. Магнитогорскида гомер итүче Флюра Уразманованың педагогик эшчәнлегенә 30 ел. 10 ел шәһәрнең 53-нче мәктәп лицей директоры вазифасын башкара. Ул җитәкчелек иткән чорда лицей Магнитогорск балаларының анда белем алырга омтылган уку йортына әверелде. Флюра Наил кызы белән җирле хәбәрчеләребез очрашты. Нелегкий труд, но вместе с тем, я другой не представляю себе другого. Укытучы һөнәренә мәхәббәт Флюра Уразманованың балачактан беренче укытучысы кебек булырга теләп, мәктәптән кайткач кыз сеңлесенә һәм барлык кеше туганнарына дәресләр биргән, алар белән концертлар, спектакльләр куеп, әбиләрен сөендергән. Хотела пойти учителем начальных классов, так как я любила очень учителя начальных классов, я ее полюбила, поэтому для меня это самая главная профессия была. Балачак хыялы аны Магнитогорск педагогия институтының башлангыч белем бирү педагогикасы факультетын алып килә. Хезмәт эшчәнлеген үзе укыган 43-нче мәктәптә башлый. Тиздән аңа уку эшләре буенча директор урынбасары, аннары мәктәп директоры вазифасын ышанып тапшыралар. Аның җитәкчелегендә 43-нче мәктәп Магнитогорск гомуми белем бирү учрежденияләре арасында беренче булып Россия президенты грантын яулады. Татарский язык мы тогда там изучали, у нас открыты были уроки татарского языка, потом мы проводили там сабантуи, праздники, это все вот с татарским центром, мы с мечетью, мы все это организовывали, потому что наш поселок всегда татарский называли, там же очень много татар проживало. Как раз все репрессированные татары там и жили. 10 ел элек Флюра Наил кызына шәһәрнең 53-нче гимназиясын җитәкләргә кушалар. 1954 елда нигез салынган мәктәп үзенең элеккеге укучылары белән дан тота. Аны тәмамлаучылар арасында Магнитогорск һәм Чиләбе өлкәсе предприятиеләре һәм оешмалары җитәкчеләре, шулай ук Россия субъекты башлыгы да бар. Бүген дә ул шәһәр балаларының анда укырга омтылган уку йорты. Когда говорят, вот современная молодежь, она не такая, мы совсем другие, а они еще лучше нас. Я всегда говорю, да они хорошие, они умнее, они талантливее, они не боятся своего мнения, они его высказывают. Когда говорят, вот они перестали читать, они читают, но читают другие книги. И я поняла, что они другие, но они хорошие. У них цели есть, мотивы такие интересные. Они очень широко мечтают. Они вот прям люди мира. 43-нче мәктәп белән аерылу башта авыр булды ди Флюра Наил кызы биредәге тәүге эш елларын искә алып. Чөнки анда татар рухлы новостройка бистәсендә милли традицияләрне саклаган кешеләр яшәгән. Абеляр от них, вот что мне досталось, это понимание татарского языка, молитвы и все традиции, которые мы очень соблюдаем. Әнисе ягыннан бабасы Әмир Гәрәев Башкортстанда танылган язучы, тәрҗемәче. Икенче бабасының бирегә Татарстаннан җибәрелүе турында соңрак белә ул. Репрессияланган халык турында мәктәптә эшли башлагач, беренче тапкыр үзенең элеккеге хезмәттәшенә ишетә. Для меня это было шоком. Наши бабушки и дедушки нам об этом не рассказывали. Они как-то берегли, наверное, нас. Никогда бабушки и дедушки наши, они не показывали, что им было плохо. Рассказывали всегда весело. Ну, жили в бараке и жили. Мне казалось так интересно, они живут в бараке.
но жили в землянке. И жили, и дети у них там родились в землянке. Туган якны өйрәнүче Геннадий Васильевның сәяси репрессия курбаннары турында хәтер китабының барлык басмалары да лицей китапханасының күренекле урынында куелган. Китапның 8-нче томында Флюра Найл кызының якыннары турында да мәгълүматлар бар. Помню суббота, я думаю, почитаю сейчас. Села у себя суббота, поменьше детей, села у себя в кабинете на диванчик, прям такая. Открываю, листаю и просто смотрела фамилии. Думаю, ну-ка, на Гайфуллины. Увидела Гайфуллины. Я заплакала. Я правда, я не знала. Очень давно не было, уже, ну, папы нет давно. А дедушку я даже не видела. 1931 елның 11 июнендә репрессияланып, Магниткага җибәрелгәндә бабасы Габдрахман Гайфуллинга 21 яшь була. Апасы районы Искәрәҗәп авылыннан аның белән бергә абыйларын, хәтта гаилә башлыгы буларак 63 яшьлек әтисе Сайфулла Гайфуллинны да сөргәннәр. Большая очень семья у деда. Ну вот дед мельницу имел свою. Да, поэтому имел свою мельницу и говорили, что вот тогда, значит, богатый человек. Мельница и корова еще была. Ел сайын хәтер көнендә Флюра Найл кызы туганнарын гаиләләре белән җыя. Төрле шәһәрләрдә яшәсәләр дә, Магниткага килеп, алар ата-бабалары рухына дуга укыталар. Гаиләдә дуслык үзе бер гадәт. Ә эшендә исә Флюра Уразманова белем бирү традицияләренә нигезләнә. У нас чувствуется спокойствие какое-то, у нас чувствуется комфорт. Директор нам создает такие условия, мы не мешкаемся, ничто, мы каждый учитель знает, каждый педагог знает, что ему делать, как выполнять свою работу. Я считаю, что это самое главное, когда есть комфорт, когда есть хорошие условия в работе и качество работы повышается. Флюра Уразманованың уңышлы эшләве балаларга карата мәхәббәт һәм ихласлык, укытучыларга карата талапчанлык һәм аларны тыңлый белү кебек сыйфатларга нигезләнгән диләр хезмәттәшләре. 53-нче шәһәр лицейының Бөтен Россия конкурсында белем бирү сыйфаты лидеры исеменә лаек булуы да шул турыда сөйли. Магнитогорстан Гөлдар Хафизова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Халкым белән горурланам. Сарапулдан безнең репортаж. Үзебезнең гореф гадәтләрне саклап, яшәгәннәренә без әле көнләшеп тә карыйбыз. Монополист булуга карамастан проблемалар җитәрлек. Томскида татар кафесы җитәкчесе эш тәҗрибәсе белән уртаклаша. Башлаулар авыр булды, инде самый авыр инде башлар дип. Ана менә ул гелгән перестроечныйлар, бәйләр күтәрелү. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Удмуртчадан татарчага тәрҗемә иткәндә, әлеге шәһәрнең исеме Сары Балык. Шулман елгасы буенда утыручы борынгы сәүдәгәр шәһәре Сарапул турында сүз бара. Анда 7000-нән артык татар яши, милли оешмалары бар. Шушы көннәрдә милләттәшләребез халкым белән горурланам исемле чара уздырды. Анда Дәүләт Думасы депутаты Илдар Гыйлметдинов катнашты. Эшлекле сөйләшү дә булды. Вакыйга урыныннан безнең хәбәрчеләребез. Шулман буенда утырганлыктан сәүдәгәрләр өчен кулай калаларның берсе була. Удмуртиянең Сарапул шәһәрендә аларның йортлары шактый сакланган һәм шәһәр үзе дә ачык һавадагы олы бер музей кебек. Бирегә татарлар 1870-1914 еллар аралыгында күпләп күчә. Алар нигездә чәй, шикәр, җиләк-җимеш белән сату итә. Беренче гильдия сәүдәгәр Дмитрий Ишбалдинның да тамырлары татарларга барып тоташа. Явыз Иван Казанны алгач, ерак бабасы Шулман буйларына кача. Мәхәллә оешу, мәчетләр төзелү, халык театры оешу. Буларның барысы да эшмәкәр, иганәче, милли хәрәкәт активисты Зөлфәт Арысланов ачкан музей экспозицияләрендә. Бүгенге иҗтимагый тормыш татар мәдәнияте үзәгендә 2018 ел шәһәр хакимияте бусагаларын шактый таптаганнан соң җирле милли мәдәни автономия 170 квадрат метр мәйданга ия булды. Үз көчләре белән ремонт ясадылар. Биредә төрле милли чаралар, бәйрәмнәр уза. Мирас үзешчән ансамбле репетицияләргә җыела. Бер бүлмәне Иман татар яшьләре берлеге били. Ә иң мөһиме, татар йорты ачылганнан алып туган тел дәресләре бара. Беренче елында төркемгә бер дәреслек булса, хәзер җитәрлек. Без татарча сөйләшмәдек иде. Хәзер минем малаем зур. Миңа претензия бирә.
Сен неге дей безне татарча өйрәтмәдең ди, малаем әйтә инде. Аңлай, сөйләшүен белмәй. Шуңа күрә хәзер менә оныкларыбызны өйрәтергә тырышабыз. Потому что үзебезнең телне онытмаска кирәк. Ул безнең әткәйләрнең, әнкәйләрнең, бабайларның телләре. Хәзер мөмкинлекләр бар, файдалан гына. Сарапулның Иман яшьләр берлеге дә Милли сәясәт министрлыгы грантына онлайн мәктәп эшләтеп җибәрде. Ул исә өйдән торып телне гаилә белән өйрәнергә мөмкинлек бирә. Семьяда да бу мәсьәләгә игътибарны бирергә. Чөнки бала күбрәк семьяда аралашып, семьяда нинди телдә сөйләшәсең, шуңа күреп тә сөйләшә башлый. Һәм инде калган мөмкинлекләрдән дә шулай ук файдаланырга, мәктәптә укыту мәсьәләләрен тагын бер карап бетерергә, безнең менә бу үзәктә, татар үзәгендә укыту классларын, балаларны укытуны көчәйтергә. Иң киеренке проблема безнең инде үзебезнең татар телен балаларыбызга җиткереп, аларга укытыр өчен класс ачып, күбрәк татарлар яшәгән җирдә инде. Әнә шуны без булдырып чыксак, алдагы елларда инде. Халкым белән горурланам чарасының да төп бизәге татарча чыгыш ясаучы балалар. Гадәткә кергән бәйрәм быел Россия халыкларының мәдәни мирасын саклау елы кысаларында уза. Бәйрәм шәһәрнең иң матур биналарының берсе электрон мәдәният сараенда уза. Милли мәдәниятләрне яңарту һәм үстерү үзәге буларак ул 14 милли мәдәни оешманы үз иченә ала. Үз йортлары булу өстенә татарларга мәдәният һәм телне саклауда тагын бер мәйдан. Онлайн мәктәптә грант акчасын үзләштереп бетерелүгә карамастан, үз эшен шушы үзәк хисабына дәвам итә. Сит төбәктә дә шундай татар җәмгыяте булып, матур иттереп, шулай иттереп, үзебезнең гореф гадәтләрне саклап, яшәгәннәренә без әле көнләшеп тә карыйбыз. Сарапул татарлары милли мәдәни автономиясе проектлык эшчәнлеген дә күздә тота. Грант тоткан очракта финанс мөмкинлекләре арту бу инде телне, мәдәниятне саклауда алга таба бер адым. Сарапул шәһәреннән Нәзир Нугманов, Фәнзилә Салихова, татарлар. Казанда бөтен Россия авыл эшмәкәрләре җыены бара. Томск өлкәсеннән биредә Фәүзия Зөлбухарова катнаша. Ул төбәктә эшләүче бердән-бер татар кафесы җитәкчесе. Мин монополист булуга карамастан проблемалар җитәрлек, ди Фәүзия ханым. Җыенда ул нинди мәсьәләләр күтәрәчәк? Бу хакта киләсе сюжетта. Томск өлкәсендә Шишма кафесын белмәгән кеше юк. Чөнки монда кешенең гомерендә булган барлык чараларда уза. Балага исем кушудан башлап, соңгы елга китү мәҗлесләренә кадәр. Ләкин социаль әйләнешкә актив кушылуга рухландырган беренче зур юбилейны үткәрүне кафе директоры Фәүзия Рахимулла кызы бик яхшы хәтерли. Не онкологиягә 25 ел иде. Менә шушы банкетны анда бик күп килгән халык, иностранецлар да дигәндә. Безгә менә шул нидән без киттек тә инде менә шул мероприятиедән. Без аларны каршы алдык, инде өстәлләр төзедек, сөйләдек, күрсәттек. Бөтенесе дә инде килгән халык делегациялар инде ашап, безне бик мактадылар. Без шуннан инде куанып киттек, безгә көч кереп китте, рәхәтләнеп эшли башладык. Кемерово өлкәсендә Столыпин вакытында күченеп килүчеләр нигез салган Нижегородка авылында үсә ул. Белеме буенча радиомонтажник. 1973 елдан Фәүзия ханым гомерен Томск өлкәсе белән бәйли. Абытай авылы егетенә кияүгә чыгып үз өяларын кыралар. Калага китеп тә карыйлар, ләкин тормыш үз аларны кире Абытайга алып кайта. Кем булып кына эшләми ул биредә? Китапханәче дә, клуб мөдире булып та хезмәт итә. Хәзер генә бүгенге секундга тагында инде bütün продуктыга бәяләр инде 50%-ка 100-га булмаса да 50-дән артык бөтен артты. Без бит күбесенчә хәзер инде
эшчеләрне, рабочыларны ашатабыз. Каждый инде үзенең эшләгән бер акчасын бит ашауга атыгып бетерәлби, обедка гына. Аңа күрә безгә авыр инде, без инде кашан нулевой выходка эшләсәк тә эшлибез инде, лишь бу инде хакны арттырырга тырышмыйбыз. Әлеге менә бүгенге көнгә безнең команда әле без 150-160 сумнан тотабыз комплексный обедларны. Совхоз ул елларны гөрләп торган. Авылга кунаклар да күп килә. Аларны лаеклы татарча каршы алып кунакчылык күрсәтергә аерым урын кафе ясарга тәкъдим итә директор Рашид Аминов. Беренче көннән үк менюга төрле халыклар ризыкларын кертүе, Себер татарларының милли ашамлыклары белән таныштыру юлы дөрес булуын вакыт үзе күрсәтте ди Фәүзия апа. 2001 елны совхоздан айырылып, ул арендага кафені алып, менә шуннан гына инде эшләп киттек. Безнекеннән көн күбрәк халык белә башлады. Без инде күп кенә бик еш безнең мероприятиеларыбыз, туйлар, банкетлар, юбилейлар, анан инде выпускнойлар, анан инде булып китте инде. Безгә әлегә обратительләр менә сезгә Коран ашы үткәрергә буламы дип, була, нигә булмасын, без бит все равно бисмилла әйтеп пешерәбез азыкны инде Коран ашлары булса инде тырышабыз бөтен әйбер безнең шулай хәләлне булсын. 25 ел дәверендә халкыбызның милли традицияларын саклап калуга нәрсә яки кем булышты дигән сорауга Фәүзия ханым булай диде. Төрле вакыт булды инде. Һәркемнең бит инде акчаны күбрәк эшлисе дә килә, ничектер төрле вакыт булса да инде кая инде прибыльный вакыт, кая инде прибыльсез дә эшләгән моментларда. Ничектер кызларым коллектив инде безне поддерживать, ташлап китеп, күптән күпне эзләп йөрмәделәр. Гел без бергә булдык, без бер-беребезне аңлап эшлибез, аңлап яшибез. Фәүзия апаның иң зур горурлыгы ире белән бергәләп үстергән 2 уллары, 4 уныклары. Без аларның кайберәүләре белән сезне таныштырдык та инде. Мәсәлән, рәссам, туган якны өйрәнүче Индира Зульбухарова. Без килгән көнне ул балалар конференциясендә иде. Индираның да Фәүзия әбисенең авыл эшмәкәрләре җыенында күп җәмәгатькә җиткереш сүзе байтактыр. Томскидан Елена Сафиуллина, татарлар. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, игътибарыгызга Тарихи ватан сәхифәсен тәкъдим итәбез. Бүген без сезгә Ислам Болгар дәүләтенең Алтын Урда таркалуыннан соң булган хәле турында сөйләрбез. 15 гасырның 40-нчы елларында кичерәеп калган Алтын Урда, Олуг Урда карамагында фәкать үзәк регионнар, Идел белән Днепр елгалары арасындагы җирләр генә кала. Таралып таркалып беткән халык төрле ыру башлыклары хакимлеге астына җыелып, мөстәкыйль дәүләтләр төзи башлый. Олы Урда, Казан ханлыгы, Әстерхан ханлыгы, Кырым ханлыгы, Ногай Урдасы, Себер ханлыгы. Шулай ук соңрак барлыкка килгән Касыйм ханлыгы, Курск төмәнлеге һәм Төмән князьлеге дә татар дәүләтләренә карыйлар. Ислам динен рәсми рәвештә кабул иткән Бөек Болгар дәүләте үз шәһәрләре белән Казан ханлыгы эчендә яшәвен дәвам итә. Казан ханлыгы элекеге Алтын Урданың төньяк өлешен алып торган һәм күп җирләрдә Идел Болгары җирләре белән тәңгәл килгән. Казан ханлыгының этник нигезен татарлар тәшкил иткән. Ул вакытта рус елъязмаларында аларны татарлар, казанлылар, бисермәннәр, ягъни мөселманнар дип тә атап йөрткәннәр. Казан ханлыгында урыннардагы иң югары вазифа хаким булган. Ул хан тарафыннан билгеләнгән һәм олыс өлкә белән җитәкчелек иткән. Икенче баскычта бөек солтан яки әмир тора. Ул диванда күренекле түрәләр һәм хәрби җитәкчеләр җыелышында карашы, карап торучы, киңәшче вазифасын башкарган. Бу эшкә эре җир биләүчеләр генә билгеләнгән. Казан ханлыгында вакыф җирләре белән дәрәҗәле мөселманнар һәм күренекле дин әһелләре идарә иткән. Вакыф ул химаячылык нияте белән аерым кешеләрдән яки дәүләт тарафыннан мөселман оешмасына тапшырылган мөлкәт. Вакыф биләмәләрендә дин әһелләре сәяси җитәкче булып саналган. Казанның баш имамы Казый да булган. Казан ханлыгының баш имамы булып күренекле дин галиме һәм илче дипломаты Кол Шәриф торган. Аның чын исеме әдәбият галимнәре раславынча Мөхәммәд Шәриф булган. Кол атамасы Аллаһ кулы мәгънәсендә,
1551 елдан башлап рәсми рәвештә Олуг Сәйет вазифасын башкарган ул. Бу инде дәрәҗәсе ягыннан ханнан кала икенче урында торучы бик зур дәүләт эшлеклесе дигән сүз. Гади шәһәр халкы хөрмәт йөзеннән аны бил бөгеп сәламләгән. Хәтта Сафа Гәрәй хан үзе дә Кол Шәриф белән очрашканда атыннан төшеп, аның чапан итәген үбеп, хәл-әхвәл сорашып, сәламәтлек теләп киткән. Ул Казан ханлыгының соңгы баш имамы булган. Чөнки 1552 елда Явыз Иван явы белән килгән афәт ислам динен бу җирлектән бетерә башлый. Без татарлар, телебез татар теле. Әйе, телебез халкыбызның уртак байлыгы һәм мирасы, рухи яктан берләштерүче зур көч. Ана телебезне кадерләп, саклап яшик. Исән-имин булыгыз.